Саяннан Мингылгалиевтан махсус дәресләр алу өчен килгән Максатчан Илдар Асхатов бүгенге көндә Pixel Sound Production продюсерлык үзәк артисты. Сүз уңаеннан үзәкнең музыкаль бүлеген Мингылага шәхсән үзе җитәкләячәк. Бүгендә башкару усталыгын камилләштерү максаты белән Илдар Асхатов даими рәвештә остазыннан вокал дәресләре ала. Балалар диге вокалда ой димиләр бит алар. Табигый бер нәрсә эшләмиләр бит алар. И-о дигән әле. И-о Е-йо Тыңладым. Тавышың шәп нәйді? Дигән ни булмый, мен әйтәм булай булмый. Син тавышың шәп, күп кирәкми син белән эшләргә. Аннан соң әйтәм, бер ай монда булсаң синең бит гостиницаларда күпме түләргә кирәк, акчаң җитми. 4 көндә тырышып карыйк әле. Тавышың тигезләп, ягымлы тавыш чыгарга кирәк. Ишенлап та ял итә. Менә 4 көн дәрес үтте, ишенлап мен үзем дә шаккаттым, шушы кыска вакыт эчендә бер кеше ишанмый аңа. Бай тавышы тигезләнеп, матур гына чыгуына. Китсәм дә мин үзем еракларга, синдә кала минем йөрәгем. Аннан соң әйтте ул, Мингол абый, менә синең җырларны тыңладым да, минем җырлыйсы киләләрне. Менә зәңгәр күн җырлыйм, җырлыйм. Мен әйтәм җырлар, әлбәттә. Минем бер җырымны да әйтәм җырлаган кеше юк әле. Мен күп гомер буе җырлыйм. Бүтән кешенекен әллә кемнәр җырлый, җырлаучы кеше юк, мен әйтәм, әйдә җырла дип. Менә шулай итеп без белән очраштык. Pixel Sound Production продюсерлык үзәге барып профессионаллар белән эшләүне төп кагыйдә итеп куйды. Шуңа да Илдар Асхатовның сәхнә киемнәре өстендә танылган дизайнер Рөстәм Исхаков эшли. Заманча, иркен, яшьләр стиленә корылган зауклы өр-яңа образ сәхнәдә көчле вокалны тулыландырып, чыгышны югары дәрәҗәгә күтәреп торачак. Яңа җыр өстендә эшләү, тавыш яздыру шулай ук профессиональ студияда башкарыла. Сәләтле музыкантлар кулы астында туган әсәрләр, ягъни Илдар Асхатовның репертуарын бәяләү тамашачы хөкеменә тапшырыла.